Исәнмесез, туры эфирда жұмға күн яңалыклар, студияда Роза Хабибуллина, алға төп темалар турында кыскача. Шалы халкы эшкә, укуга, бакчага соңга кала башлады. Моның сәбәпләре нәрсәдә? Сорауга җавапны хәбәрчебез эзләде. Шәхси йортта килеп чыккан ут аркасында шәһәрдәшебезнең гомере өзелде. Янгынның сәбәпләрен Гүзәл Шиһапова ачыклады. Шуң хәтле партикалар мотор ясаганнар, рәсемнәр шуң хәтле киңгә ятып тора. Рәсем сәнгате, фото, видео сәнгать, инсталляция, mail art. КамАЗ мәдәният йортында яңа күргәзмә ачылды. Шәһәрдә җәмәгать транспорты саны кимеде. Автобус йөртүчеләр, зарланучы пассажирлар саны артты ди. Шалы халкы эшкә, укуга, бакчага соңга кала башлады. Моның сәбәпләре нидә? Җавапны рейд кысаларында эзләделәр. Иртәнге 6-да ЮХУД инспекторлары һәм транспорт идарәсе белгечләре белән рейдка Гүзәл Шиһапова чыкты. Иртен термометр баганасы -19 градусны күрсәтте. Салкынга да карамастан, кайбер шәһәрдәшләргә 20 минутка кадәр тукталышта торырга туры килгән. Туңдык диләр. Автобуслар иртәнге 6-да ук тулы, ә 7-дә хәл тагы да катлаулана. Урыннарны укучылар, студентлар белән дә бүлешергә туры килә. 20 минут стояли, ждали автобус. Понимаете, это возмутительно, очень возмутительно. Никакой интервал не соблюдается. Машины проходят полные, вначале зяби собирают людей, и потом уже по Сарманскому остальные 2-3 остановки пролетают мимо. Мы что, не люди, что ли? В районе Алтыная, в районе Домобью людей не подбирают никогда. Когда в холоде стоишь, да, вот, замерзаешь, долго едут. Зимой. Ну, обычно постоянно. Ну, нет, это Газелькин завод с Зяби. Только двойка одна в 6 утра. Все. Шәһәрдә әлеге проблема күптәннән бар. Регламент буенча хәрәкәт үтә интервалы 6 минут булырга тиеш. Әмма аны үтәү кыен. Сәбәбе машиналар җитмәү. Һәр маршрутка тагын өстәмә 5-10 транспорт кирәк. Мисал өчен 9-нчы маршрут бер рейста 50 чакрым юл үтә. Маршрутка 27 газель гына хезмәт күрсәтә. Абсолютно все маршруты, которые едут на завод. А у нас большинство маршрутов идут. Заводка баручы барлык автобусларда тула, күбесе тимер хуйык һәм зыма ягына таба бара. Шуңа күрә интервалда зурая. Маршрут башында ук транспорт кеше белән тула, аннары урыннар калмый. Пассажирлар ташламаларга ия булгач утыртмадылар дип уйлап ялгыша. Утыртырлар иде, урын юк. 20 сум өчен 300 мең сум югалту отышлы түгел диләр. Әгәр салонда басып баручылар саны бер генә кешегә артык булса да, шул суммадан колак кагасың. Басып баручылар саны һәр модельдә төрлечә. Хәзер җәмәгать транспорты маршрут башында ук завод хезмәткәрләре белән шыплап тулмасын өчен яңа проект өстендә эшлиләр. Яңа елдан соң вакыт ысылу белән йөрүче автобуслар маршрут транспортына тиңләшә. Әлегә сәнәгать зонасындагы оешмалар исемлеге тәгаенләнә. На данный момент разрабатываются маршруты на... Хәзер КамАЗ, Кипмастер, БСИ ягына маршрутлар уйланыла. Халык арасында мөрәҗәгать итүчеләр булмады. Завод җитәкчеләре үзләре шундый тәкъдим белән чыкты. Пассажир агымы әлегә өйрәнелмәгән, шуңа маршрутта әзер түгел әле. Ел азагында шәһәрдәшләрне тагын бер яңалык көтә. Пассажирлар агымын өйрәнгәннән соң маршрут картасына үзгәрешләр кертелде. Үзгәрешләр күбрәк 8-нче, 9-нчы маршрутларга һәм Мәләкәс Аръяга аша узучы транспортка кагыла. Гүзәл Шиһапова, Алексей Иванов, яңалыклар. Транспорт темасын дәвам итеп, пассажирларны йөртүчеләр кагыйдә бозалар. Алар еш кына юл һәлакәтләре катнашучылары була. Башкарма комитетта хәбәр итүләре буенча D категориясын алган шоферлар саны аз. Өстәвенә аларның уртача яше 50-60-ка җиткән. Шәһәрдә кадрлар җитмәү проблемасы сизелә башлады инде. Әмма юлдагы ситуация һәрвакыт машина йөртүчеләрдән генә торамы? Безнең сюжетта. Они наши карманы не чистят, они градируют, идут по прямой и все. А карманы остаются грязными. И снег натаптывает. Газель йөртүчеләр кичә булган аварияны искә ала, беренче маршрут буенча хәрәкәт итүче транспорт юлдан тайпыла. Вот вчера одна машина, копейка, что по прямой ехала, Хасанцфан ее скинула и авария. И пол салона снесло. Мы не знаем, кого там обвинят. Просто тяжело ездить. В остановке никак. Вот сегодня они вышли, вчера авария была, сегодня градируют дороги. Быел җәмәгать транспорты катнашында булган һәлакәтләр саны артты. Автобус һәм газельләр гаебе белән 40 авария булган, 53 кеше төрле дәрәҗәдәге җәрәхәтләр алган. Основными видами ДТП остаются столкновение 14 случаев, падение пассажиров в салонах автобусов 19 фактов, наездов на пешеходов 5 фактов. За различные виды нарушений правил дорожного движения привлечено к административной ответственности 7132 водителя автобусов. 73 должностных лица и 8 юридических лиц. Шул сәбәпле электротранспорт оешмасында 2 шоферны эштән азат иткәннәр, 350-сен дисциплинар җаваплылыкка тартканнар. Әмма еш кына һәлакәтләрнең сәбәпчесе юлдагы ситуация. Мисал өчен тукталышлардагы җәмәгать транспорты кесәләрендә җиңел машиналар тора.
в результате чего водители автобуса до посадки и высадки пассажиров в установленных местах вынуждены останавливаться вне остановочной площадки, что является нарушением правил. В то же время начала движения вынуждены выезжать на вторую полосу движения для объезда стоящего транспорта, что создает аварийную ситуацию. Ярты ел элек җәмәгать транспорты полосаларында махсус билгеләр барлыкка килде. Бу юлдагы ситуацияны бераз яхшыртты. Штрафлардан куркып җиңел машиналарны тукталышларда калдырмый башладылар. Нормализовалось движение автобусов, практически уменьшилось скопление маршрутных транспортных средств, что в свою очередь влияет на качество обслуживания населения. Әмма кышын бу билгеләр кар астында калды. Машина йөртүчеләр дә алар турында оныта башлады инде. Хәзер маршрут хуҗалары ЮХИД инспекторлары белән берлектә бу проблеманы хәл итү турында уйлый. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу елларда кар явачак дип вәгъдә итә синоптиклар, әмма юлларга күз салсаң, шәһәр моңа әзер түгел әле. Административ техник инспекция белгечләре вакытында карны чистартмаган өчен 90 беркетмә төзергә өлгергән. Буран операциясенә әзерлек турында бүген юлда йөрү куркынычсызлыгы буенча комиссия утырышында сөйләштеләр. В целях своевременной организации очистки дорог и тротуаров от снега по всем управляющим компаниям и по предприятию автомобильных дорог изданы приказы о назначении ответственных лиц за выход и работу снегоуборочной техники, дорожных рабочих, выход дворников при сильном снегопаде, выходные и праздничные дни при объявлении операции «Буран». Шәһәр хуҗалыгы идарәсе башлыгы чыгышы буенча чаллы кар явуга әзер, әмма башкарма комитет җитәкчесе моның белән килешми. Проспектларда разметкалар юк, ясалма киртәләр кар астында. Разметку все открыть, особенно по центральным проспектам. Прочистите колеенность, уберите. Вот морозы спадут, надо начинать открывать пешеходные переходы, чтобы были открыты. Наши эти зебры, чтобы видно было. Рафаэль Григорьевич, так не пойдет, такие доклады. В следующий раз тоже хоть немножко поменяй. Юлчыларга бер дә кемача уламасын өчен шәһәрдәшләргә автомобильләрне проспектларда калдырмаска кушалар, югыйсә инспекторлар машиналарны эвакуациялый. Ә менә фуралар белән берничек тә көрәшеп булмый. Шәһәрдә йөк машиналары өчен бер генә эвакуатор, аны эшкә җиңүдә проблемалы. 5 лет назад мы работали таким образом. Брошенная большая фура стоит, мы снимаем номера, оставляем извещение, что вам необходимо прийти в дежурный часть ГИБДД. Он приходит, мы составляем протокол, наказываем как водитель, так и должностное лицо. Больше этой машины не появляется. Прокуратура исә мондый алымны кулланырга нигез юк дип саный. Шуңа күрә йөк машиналары торган урыннарда кар көртләре калачак. Буран операциясе була калса, тәүлек дәвамында күзәтү торучылар исемлеге билгеле, кар яуганда шәһәр урамнарында 224 берәмлек техник эшләячәк. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Балалар майданчыклары машина кую урынына әйләнгән. Мондый хәбәрләр Чаллы ТВ телеканалының кайнар элемтә телефонына еш килә. Соңгысында 56-нчы комплекста яшәүчеләр зарланды. Чаллыда машинаны дөрес урынга куймау проблемасы беренче урында. Әмма моның өчен кышында җавап тотарга кирәклеген онытырга ярамый. Халык контроле порталы ярдәмендә закон бозучыларны штрафка тарту очраклары ешайды. Административ техник инспекция белгечләре әлеге проблемага битараф булмаган шәһәрдәшләрдән ярдәм сорый. Балалар майданчыгында, газонда автомобиль күрсә, аны фотога төшереп халык контроле порталына куярга мөмкин. Бөтен ил белән сораулар бирәбез. 12 декабрьдә Россия Конституциясе көнендә Владимир Путин йөкләмәсе нигезендә бөтен ил буенча гражданнарны кабул итү була. Чаллыда сәгать 9-дан 42-02 адресы буенча прокуратура, ә инде көндезге 12-дән кичке 8-гә кадәр мэр көтә. Наил Мәхдиевкә шәһәрдәшләр академик Рубаненко урамы 7-нче йорт адресы буенча урнашкан бинада кызыксындырган сорауларны бирә ала. Бүген Чаллы халкын нинди сораулар борчый һәм законнар ничек үтәлә, үзләреннән сорадык. Не исполняются законы, не все вопросы законы исполняются. Насчет безработных. Появляется безработница, появляется пьянство, безделье. В семьях разрушается покой. Дети страдают. Меня волнует вопрос, то, что страдают дети. Самое главное. Зарплата, конечно, не устраивает. Ну, остальное транспорт вроде ходит. Бензин у нас по цене нормальная цена по сравнению с Удмуртией. Я вот ездил, там вообще цена бешеная. Я думаю, Татарстан у нас нормально еще. Мен даже менә шушы эштән кайта машина белән, менә монда шит машиналар, берсе дә бу удобно торучылар түгел. Менә шушы өйгә керә алмыйча ул әйләнеп мескенкәем. 5-нче теге урамнан әйләнеп көчкә өйгә кайта. Менә чтоб шушы үй арасында юлларны киңәйтсеннәр иде. Бөтен теләгебез шул.
Мында минем генә теләгем түгел бу, бөтен менә шушы территорияда Сарманский трактта яшәүче халыкның не бу үтенече. Кичеге суыклар аркасында шәһәрдәшебезнең гомере өзелде. Җылынам дип, ул үзе дә ут эчендә калам. Аның кем икәнлеген ачыкларга янында булган дустыгына ярдәм итә. Айнычлы хәл ГЭС бистәсенең Белинский урамында булды. Тулырак хәбәрчебез дәвам итә. Янгын турында хәбәр бердәм диспетчер хезмәтенә кичке 11 яртыда килә. Коткаручыларны күршеләре чакырта. Тиз арада 6 янгын сүндерү машинасы килеп җитә. Ут көчле була. Йортның тышкы ягы кирпечтән булса да, эше агачтан эшләнелгән. Данный дом Бу йорт ташландык, биредә газ да, электр энергиясе да юк. Янгынның сәбәбе ут белән саксыз эш итү. Янгын нәтиҗәсендә бер ир вафат. Бәхеткә янгын күрше йортларга хабарга өлгерми. Вакыйга шаһитлары белдерүенчә, бу йортка ел ярым дәвамында сукбайлар килгәләп йөри. Вак кына янгыннар инде берничә тапкыр булган. Монда малайы йөри, ул бер алкаш малайы. Шул керткән, наверное, монда шул биштәр йөриләр инде. Гел киш белән керәләр алар. Шул җылынырга, наверное, яндыргандардыр. Түшәмелә итана төшкән. Нык жанды. Тут два сына прежних хозяев жили, они постоянно пьяные были. А больше никого не видели. Они никому не причиняли никакого вреда. Ну, по крайней мере, нам ничего. Молодые были? Ну, наверное, лет под 40, может, 30. Алдан фаразлау буенча янгын мичнең кызып китүе аркасында килеп чыккан кышын бу күп кенә янгыннарның сәбәпчесе аеруча шәхси йортларда һәм бакчачылык ширкәтләрендә. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Чаллыда беренче мәртәбә визави заманча визуаль сәнгать фестивале оештырылды. Анда төрле юнәлештәге иҗат эшләре тәкъдим ителә. Авторлар барысы да яшьләр. Бу атнада КАМАЗ мәдәният йортында фестивальдә катнашучыларның картиналарыннан төзелгән күргәзмә эшли башлады. Ял көннәрендә аны сез дә карый аласыз. Архитектура проекты, рәсем сәнгате, графика, кеше скульптура, фото-видео сәнгать, инсталляция, мейл-арт. Фестивальнең номинациялары күп төрле. КАМАЗ мәдәният йортындагы күргәзмәдә исә күпчелек рәсем һәм фото сәнгать әсәрләре куелган. Иң беренчеләрдән булып, алар белән биредә эшләүчеләр танышты. Шуң хәтле картинкалар матур ясаганнар, рәсемнәр шуң хәтле күңелгә ятып тора. Тере кеше менә картинкалар шуң хәтле матур инде. Вот мы сегодня узнали, что здесь выставка. Күргәзмә ачылган ишеткәч, дәресләрен туктатып карага төштек. Мөгъҗиза бу, эшләр күп төрле. Яшьләр бик талантлы. Мондый төр фестиваль яшь талантларга үзләрен таныту өчен менә дигән мөмкинлек. Беренче тапкыр булгач, катнашучыларның географиясе әлегә киң түгел. Чаллы һәм Алабуганың яшь рәссамнары. Алга таба башка район шәһәрләрендә җәлеп итәчәкләр. Визави фестивален Чаллы мәдәният идарәсе һәм КАМАЗ мәдәният йорты оештырганнар. Жюри оценит работы 12-го. Жюри эшләрне 12 декабрь көнне бәяли. Бүләкләү тантанасы 14 кичке сәгать 6-да монда булачак. Визави заманча визуаль сәнгать фестивале киләсе елга да оештырылырга тиеш. Рим Әхмәтов, Алексей Иванов, яңалыклар. Чаллы кызы Вероника Лазарова Энҗе бертеге 2016 республика конкурсында җиңүче булды. Бәйгенең нәтиҗәләре шикле кызлар арасында үткәрелә. Вероника Селин Дионның Титаник киносындагы җырын башкарды. Аңа Агыйдел бию коллективы ярдәм итте. Ә инде шәһәрнең икенче вәкиле Эльза Мөхәммәтова романтик Энҗе бертеге титулына ия булды. Бүгенге амнашлар, мин сезнең белән саубулашам, алдагы ялларыгыз файдалы үтсен, саубулыгыз.